Хәерле сәгатьтә хөрмәтле җыр моң сөюче дусларыбыз. Барчагызны да ямьле кыш аеның тәүге көннәре белән котлап, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге җылы эштәлекле котлау хатыбыз Дөмәй авылында туып үсеп, хәзерге вакытта югары яркәйдә гомер кичерүче Люся Якуб кызы Московага багышлана тәбрикләү сүзләре. Бүген безнең гаиләбездә олы тантана. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз булган кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, картыебыз Люся Якуб кызы Москова гомер үренең күркәм бәйрәмен 60 яшен билгели. Без аның якыннары бергә җыелып, матур юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Кадерле безгә озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәтлеге, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең сөеклебез 1978 елдан алып 1985 елга тиклем ягулык мойлау материаллары ташый торган ГАЗ-52 автомашинасында шофер булып эшли. 1985 елдан алып 2008 елга тиклем ремонт техник предприятиесында склад мөдире вазифасын башкара. Үз эшләрен яратып, намус белән башкарды. Эшләгән коллективларында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Әтиебез Радик Рафгат улы Москов белән 1981 елның 12 сентябрында чәчләрен чәчкә бәйләп, 38 ел инде тормыш дигән озын юлдан җитәкләшеп бергә атлыйлар. Безгә ике балага бу якты дөньяда яшәү бәхете биреп, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, башлы, күзле иттеләр. Уллары Руслан салкын Себер якларында, кызлары югары яркәйдә балалар бакчасында тырыш хезмәтләрен салалар. Икебез дә инде гаиләле, Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә, безне җил давылдан, яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез өчен, белем биргәнегез өчен, бүгенге көндә дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен, безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен, безне һәрчак кочак җәеп каршы алып, акыллы киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен мең рәхмәт сезгә. Изге күңелле, улы йөрәкле тормыш иптәшемә, әниебезгә, картыебызга, безнең күз нурыбызга, бердән-беребезгә ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы оныкларыгызның игелеген күреп, әтиебез белән көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Син иң газиз кеше безгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы? Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың, әти белән парлы килеш җырлагыз тормыш җырын. Ул тормышның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын, гомереңнең һәр бер көне туган кебек булсын. Изелмәс җепләр бәйләсен, бала, ана арасын, елда шулай бәйрәм итик туган көн тантанасын. Озак еллар бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби булгач та әни диеп эндәшик. Туган көнең котлы булсын. Безгә бергә бик рәхәт. Кылган изгелекләреңә әни сиңа мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Радик, балаларың Руслан, Эльвира, Лариса, Алмаз, оныкларың Лилия һәм Илдан. Хөрмәтле Люся Якуб кызы, 60 яшьлек күркәм гомер бәйрәмегез котлы булсын. Кышның сафлыгын, аклыгын күреп, язның якты кояшына сөйнеп, җәйнең моңлы сандугач тавышларына хәйран калып,
көзнең мул бакчасының җимешләрен татып, исән имин, якты дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, яшәргә язсын сезгә. Җырыбыз сезнең тарафларга юл ала. Рәхим итеп кабул итегез. Әни кычагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып, туган якка ашкынып яшибез, әти-әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Балачакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти-әни кадерләрен кайча, әти-әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Алар ес уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бер сагынса, алар ес сагына, булып яшик барып куаныш. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада. Далаларда булганда да күңел, уйда булсын ата-аналар. Bulsun ata-analar. Uyda bulsun ata-analar.